Алдагы котлау сәламебез Алиева авылында 55 ел элек дөньяга аваз салган мөхтәрәм якташыбыз Камил Фәрит улы Салихов хөрмәтенә юллана. Тантаналы 2-5ле гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Халидә Исмаиловна, Асидуллиннар гаиләсе, кызы Диляра, кияве Илнур, оныгы Алим, улы Дамир, килене Юлия котлап иң изге теләкләрен ирештерәләр. 55 ел элек укытучылар гаиләсендә Фәрит Искәндәр улы һәм Магруй Җарулла кызының татлы балалары, уллары туа. 2 уйлагачтан соң алар аңа Камил дип исем бирәләр. Исеме җисеменә туры килә. Ул киләчәктә бар яктан да Камил шәхескә әверелә. Башлап бары яхшы билгеләргә генә мәктәпне тәмамлый. Аннары Рязань шәһәренең медицина училищесын бетерә. Кулына дипломын алгач, ил алдында булган хәрби бурычын Тюмень шәһәрендә үтәп, армия сафларына китә. Тынгы белмәгән, белемгә нык сусаган егет армиядан соң кабат укуын дәвам итә. Бу юлы Рязань шәһәренең медицина институтына кереп, югары белем ала. 1993 елны кулына дипломын алып, юллама буенча туган ягына кайта. Неверкино бистәсенең санэпидемстанциясендә гигиена табибы буларак хезмәт юлын башлый. 1996 елда аны Камешкир районының санэпидемстанциясендә баш врач итеп билгелиләр. Анда 9 ел эшләп, 2005 елны Роспотребнадзор идарәсенең территориаль бүлеге башлыгы итеп билгелиләр һәм Кузнецкига якын булган 8 район — Неверкино, Городище, Никольск, Сосновоборск, Лопатино, Камешкир да аның карамагында булды. Иң бәхетле ел минем өчен язмышымда 1989 ел. Чөнки студентлар буларак, 2нче курстан соң без гаилә кырдык, дип дәвам итә хатны Халидә апа. 1 елдан соң дөньяга татлы тәүге җимешебез, кызыбыз Диляра туды. 1995 елда нәсел дәвамчыбыз, улыбыз Дамир да галәмгә аваз салды. Аллага шөкер, мәхәббәттә һәм татулыкта тәрбияләгән балаларыбыз да сынатмады. Кызыбыз Россия Федерациясе хөкүмәте каршындагы Мәскәү финанс университетын тәмамлады. Улыбыз сыман бик кадерле булган киявебез Илнур белән матур гаилә корып, татлы оныгыбыз Алимны безгә бүләк иттеләр. Бүгенге көндә Саратов өлкәсе хөкүмәтендә хезмәт итеп, шушында Саратовта яшиләр. Улыбыз Дамир Түбән Новгород шәһәрендә Эчке эшләр министерствосының академиясын тәмамлады. Бүгенге көндә Мәскәүдә икътисади җинаятьләргә каршы көрәш бүлеге тикшерүчесе булып эшли. Күптән түгел генә җитди адым ясап әйләнде ул. Безнең гаиләгә бик сөйкемле, назлы һәм акыллы кызны Юлияны алып килде. Үзебездән ерактарак яшиләр, әмма алар өчен Аллага шөкер күңел тыныч. Кадерлем, узган елларыңа борылып кара әле. Син бу 2-5ле билгеләренә шиксез лаек кеше. Иратлар сентименталь сүзләр яратмый диләр. Тик без яраткан кешебезнең туган көнендә йөрәгебезне тутырган сүзләрне әйтмичә кала алабызмы соң? Өстәвенә, без аны яхшы беләбез һәм аның бүген шактый дулкынлануын сизәбез. Яраткан кешебез, бүген календарьның иң матур датасы. Үзенчәлекле көн. Син бөтен дөньяны үзеңнең барлыкка килүең белән нурга күмгән көн. Беренче чиратта әти-әниеңә бу искиткеч иҗат җимешләре өчен, синең өчен рәхмәт әйтер идем. Мәхәббәтләрен алар сине туу белән дәвам иткәннәр. Сиңа дөньяда иң матур сыйфатларны тәрбияләгәннәр. Шуңа күрә син минем шундый әйбәт, матур, көчле, акыллы һәм яраткан. Сине туган көнең белән котлыйбыз һәм шундый ук искиткеч ир-ат булып калуыңны телибез. Яраткан ирем, мин синең язмышымда барлыкка килүең белән бәхетле һәм хисләребезнең үзара булуына ышанам. Бәхетле күзләрең үзең өчен үзләре сөйли. Безнең мөнәсәбәтләрне идеаль итеп камилләштерәсем килә. Менә инде 31 ел дәвамында без матур яшәп киләбез. Бел, мин сине мәңге яратачакмын.
Тормышыбызның соңгы көннәренә кадәр тугрылык саклармын һәм һәрчак янәшәңдә булачакмын. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле, бу тормышта гаиләсе барлыкка. Бер арымый тырыш хезмәт итә. Үзе тырышып тапты кәсебен. Ашыкма син тормыш куар өчен, Аллаһ бирер безгә нәсебен. Онытма син, иң мөһиме җирдә исән-имин гаиләң, балалар, якыннарың, хатын, сабыйларың сиңа бәхет теләп калалар. Кадерле Камил Фәритович, ихлас күңелдән бар изге теләкләргә дә кушылып, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Кабул итеп алыгыз. Шулай булсын. Күктән инде әйтер сүзләрем бар, хыялларым күңел түренедә. Ойга барып ачама йөрәгемне, ой тапшырсын сиңа сәрменне. Күзләремә бер караш җитә, барлык кайгыларым югала. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Күзләремә бер караш җитә, барлык кайгыларым югала. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Назлы таң җилләре миннән сиңа сәлам китерер. Таңла күңел биреп алар сиңа, минем сүзләремне җиткерер. Күзләремә бер караш җитә, барлык кайгыларым югала. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Күзләремә бер караш җитә, барлык кайгыларым югала. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Күзләремә бер караш җитә, барлык кайгыларым югала. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Күзләремә бер караш җитә, барлык кайгыларым югала. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Әлдә син бар әле бәхетемә, әлдә син бар әле дөньяда. Әлдә син бар әле дөньяда. Камил Фәрит улы Салиховны
матур юбилей тантанасы белән чын күңелдән бүген якыннары Абдрахмановлар гаиләсе, Алиева авылыннан Шурина Абдрауф Исмаилович, тормыш иптәше Зөхрә, балалары Алиса, Әнвәр, кияүләре Рәшид, киленнәре Римма, оныклары Расул, Радик һәм Айгөл котлыйлар. Гырурлыгыбыз булган якын кешебез безнең. Аккан судай гомер еллары уза. Кайчан гына әле яшь егет булып, гаиләгә кияү булып төшкән идең. Барысы да бүгенгедәй күз алдыбызда. Шул кадәр вакыт уздымы инде. Апабыз Халидә белән 31 ел бергә гомер итәсез. 2 балагызны, күз нурларыгызны бик тәртипле итеп тәрбияләдегез. Хәтта оныклы бабай булырга да өлгердең. Ышанып та моңа җитә алмыйбыз. Син бик тырыш, бик уңган, гаиләңдә чын хуҗа булып торасың. Үрнәк, профессиональ белгеч исемендә чын фикер белән яклап, гаиләңне барлыкта яшәтәсең. Шушы түгелме бу дөньяның максаты? Шөкер, син алга таба да уйлап яшисең. Кушканны үтәп, тыйганнан тыелып, садакаларыңны биреп киләсең. Әлеге изге гамәлләрең өчен ахирәт дәфтәреңә саваплар язылсын, кадерлебез. Бүген бу истәлекле көн бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез. Һәм көчең, бар хыялларың, максатларыңны тормышка ашырырга җитсен иде. Тормышыгыз нык булсын. Мал-муллыгы да тукталышсыз сезнең файдага булсын. Сезнең хезмәтегез һәм эшегез һәр вакыт нәтиҗәле булсын. Ә бәхет кышларыгыз бер кайчан да ташламасын дип телибез. Шундый ук нык булып калырга, ышанычны югалтмаска һәм юк бар мәсьәләләргә, борчылуларга артык игътибар бирмәскә телибез. 55ләр тулды менә. Җитештең бабай булып. Оныгыңны да кышасың якты шатлыкка тулып. Кадерлебез, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәрбер эшегез. Халидәң белән кулын кулга тотынышып атлагыз. Оныкчаларны күрергә хыял максат саклагыз. Синдәй акыл белән тулган ир-ат санаулы була. Бүген туган көннәреңдә җырыбыз бүләк була. Хөрмәтле Камил Фәритович, Абдрахмановлар гаиләсе махсус сезгә дип Айдар Галимов башкаруындагы "Йөрәк яшь әле" дигән җырны яңгыратырга соралдылар. Теләкләрен үтәп, бары сезнең өчен алда музыкаль бүләк яңгырар. Бәхетле булыгыз. Искән җилдәй гомер үтә көябез шуңа. Вакытыннан иртә йөрәк сер биреп куйма. Яшибез әле тынмагына. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Исә җилләр исә дә исә. Җил искән якка исмәдек ят исәбенә. Күкрәктә йөрәк типкәндә яшибез әле. Гомернең бит иң матур мәле. Килә көннәр, китә көннәр, килә дә китә. Яшидек кичә. Китсен көннәр, бирешмә йөрәк. Йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Байлык түгел, бай булу кесә. Ниләрең бар үзеңнән соң калдырып китәр. Җилләргә ошмаслык булсын түккән көчләрең. Алсын җирдә матур эшләрең. Килә
яшәргә кирәк. Китсен көннәр бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китә көннәр килә дә китә, яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китә көннәр килә дә китә, яшидек кичә. Китсен көннәр бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк. Китсен көннәр бирешмә йөрәк, йөрәк яшь дип яшәргә кирәк.